أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وصحبه أجمعين Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. İslam dininde en zor günah nasıl bir kelime? Ne diye zor günah hadi? Şirk. Allah Teala dininde şirk olur. En zor günah. En zor savaplı iş, en büyük amal. Ne diyor bu? Bilirsiniz mi? En büyük. O la ilahe illallah Muhammed Resulullah şehadet getiriyor. En büyük. Çünkü onun savabı bir көп bular. Mana Musa peygamber anda ишикni yamaz. Ata onda tavuşa şeyler. Musa peygamber Allah Teala'ga müracaat etti. Ya Allah diye mena bir şunday cümle iretele diye. Который senin bendelerin birisi de bilmey. Allah Teala Musa peygamberge aytdı, la ilahe illallah deyip aytdı. Dik Musa aytdı, nikahını bütün kişi bilemeydi. Allah Teala aytdı, eğer de la ilahe illallah'ını uşağını bir yakka koysan diye. Köklerini hem jirini minen başka ikinci yakka koysan diye, la ilahe illallah basa diye. Şunday o la ilahe illallah onun manası Allah Teala'dan başka bütün layıklı tabına targan zat yok. Ne onun manası şolay indikile. La ilahe illallah. Kıyamet gününde bir kişini getirirler. Onun günahları şu kadar çok bulur. Bu uylar indi все, benim Allah Teala cehennemge tamukka kirtirdi indi. Allah Teala aytır senin birinde izgiliğin var mı son deyip. O karar da benim birinde izgilik topmaz. Telefonlar olsun dergis. Atomunda koy vaxtında salatlar da oynay başlayı. Ayaklarda sikire başlıyor onları. Mesela kıyamet gününde bir kişini getirirler indi. Onun günahları bir köp bulur. Tağ günahlar bulur indi. Allah Teala ona sorar senin birinde izgiligi var mısın deyip. O karar da tavalmaz indi. Onlara Allah Teala aytır bizim var diyor izgilik. То есть senin izgiliğin var deyip aytdı. Allah Teala ne benim izgilik var mıken deyip. Alıp gelirler bir kıyagazda yazılan la ilahe illallah. Yani o dünyada ihlas көңіл bilen aytkan болған la ilahe illallah. И ол сара, что это по отношению мен günahlar bilen indi. Onun günahlarını koyarlar uşevge. Onun günahları bir köp, tağ günahlar. İkinci yok la ilahe illallah'ını koyarlar. La ilahe illallah basar diyen. Şu bütün günahlarını. Onlara aytılgan la ilahe illallah'ını bir narsa da basa almayın. O bir zor savaplı iş iken. Şunun için bizim hazır Ramazan ayda köbürek tırışırak gerek. Şu la ilahe illallah'ını köbürek aytıp yererge. Onun savabı bir köp. Yani barmanın devamı. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Bunun manası la ilahe illallah Allah Teala'dan başka ilah yok. Vahdehu la şerike leh. Ol bir üzerine. Onun kindaşı yok. Lehul mulk. Onun kulunda patşalık. Ve lehul hamd. Onlar bütün maqtav. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Ol bütün nesege kişi jite Allah Teala'nın. Eğer de kişi onu 10 mertebe aytsa, 10 mertebe. Onlar yazıla 10 savap, onun kişirile 10 günah. Eğer de o 100 mertebe aytsa, onlar savap yazıla kabutta o 10 kılınız azat etti. 100 savap yazıla, 100 günah kişirile. İkini boyu şeytandan bula zaşita. Şuşu günde onlar sihirde kır olmaz. Şuşu günde onlar şeytan da jinde kır olmaz. Bir ışkırışı Galim indi kitabında yazgan bir kişini ışkırganda şu kişinin tili bilen jin silaşa başlagan ekan. То есть kişinin işine jin kirse, eğer de bunu ışkırganda bunun tili bilen jin silaşa başlarga mümkün ekan. Şuşu şeyh, şuşu zor ilimli kişi Galim jin bilen silaşa başlarga şeyta ekan, şık diye şuşu kişide. Tege jin ayta ekan, koya kiram men, kimga kiram?
Теге галим әйтә, миңа керде. Теге җен шайтан шушы галимга керә башлады, керә алмый. Җылый. Теге шейх әйтә, нишләп җылыйсың ди. Мин сиңа керә алмыйм ди, нишләп? Чөнки син бүген ла илаха илляллах вахду ла шарика ла, лакул мулку ва лакул хамду ва хуа ала кулли шайин кадир 100 мәртәбә әйттең ди. Шуның өчен мин сиңа керә алмыйм ди. Бу көндә сиңа беркем керә алмый ди. Ишеннән да Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйткән, дөрес әйткән, кем ла илаха илляллах вахду ла шарика ла, лакул мулку ва лакул хамду ва хуа ала кулли шайин кадир 100 мәртәбә әйтә икән, шушы көндә аңар керми, бернинди сихер дә, җин дә керә алмаячак. Но аны көн сайын кирәк китәргә, чтоб постоянно кермәсен өчен аны гел укырга кирәк, иншаллах. Менә Аллаһ Тәгалә әйтә: "Фагълам аннаху ла илаха илляллах". Белсен дие, то что Аллаһ Тәгаләдән башка бүтән табына торган зат юк. Аллаһ бер үзе генә. Күкләрне баракка китерде, җирне баракка китерде, безне баракка китерде, бер Аллаһ кына. Ни өчен Аллаһ Тәгалә шулай дип әйтә? Чөнки дөньяда ширк дигән төшенчә бар. Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек кылу. Ягъни Аллаһ белән рәттән башка затларга табыну. Христианнар Гайса пәйгамбәрне Аллаһның улы дип әйтеп, Гайса пәйгамбәргә табына башладылар. Андары мөшрикләр, путка табынучылар, сынымнарга, путларга табына башладылар. Сынымны ясап шуңа табыналар, алар уйлый инде ул аңар булыша дип. Менә бу ширк капма кашасы ла илаха илляллахның капма кашасы ширк була, Аллаһка тиңдәшлек кылу. Иң зур гынах булып санала ислам динендә инде, иң зур гынах. Аллаһ Тәгалә әйтә, бөтен гынахларны кичерәм ди, но ширкны кичермим дип әйтә. Иң зур кәлимә, иң зур сүз бул була ла илаха илляллах. Шуның өчен без аны күбрәк, кешрәк кабул бирсәк, ул безгә күп савап языла. Андары Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи әйткән: "Абширу ва баширу мин вараакум аннакум ман шахида ан ла илаха илляллах садиқан биха дахал җаннah". Сезгә сөенечле хәбәр бирәм ди. Сез дә үзегездән соң килгәннәргә сөенеч бирегез ди. Кем Аллаһтан башка илаһ юк дигән сүзенә тугрыклы булган хәлдә шәһадәт китерсә, ул кеше иҗмака керә дигән. Ягъни кем ла илаха илляллах чын күңелдән шанып шушы сүзне әйтә икән, ул иҗмака керә ди. Бу хадисне Ахмад бин Ханбал Муснәдендә китерелә дигән. Ягъни бер галимнан сораганнар: "Ла илаха илляллах бит инде ди җәннәтнең ачкычы, шулаймы ди?" Юк, галим шулай дип әйткән. Чөнки Мухаммад пәйгамбәр саллаллаһу алейһи шулай дип әйтте. Кем ла илаха илляллах дип әйтә, иҗмака керә ди. Но ул галим әйтә, шушы ачкычка карагыз ди, игътибар белән. Аның бар бит тешләре ди. Шушы тешләре турыга килгәч кенә ди, кеше теге замок ачыла ала ди. Шушы тешләр ла илаха илляллахның аның бар. Ул намаз уку, ул ураза тоту Рамазан айда, ул хаҗ кылу, ул закат түләү. Әгәр дә кеше ла илаха илляллах дип әйтте икән, ул ислам диненә керә. Но әле иҗмака керә дигән сүз түгел. Ул иҗмакның ачкычы алды, но ачкычның тешләре бар әле. Ул намаз уку бар, ураза тоту бар, ул хаҗ кылу бар, ул закат түләү бар инде. Әгәр дә шушы туры килсә, кеше иҗмака керә иншаллах. Шу вакытта гына. Чөнки ла илаха илляллахның аның исбатларга кирәк гамәлләр белән, ул намаз укып инде, ураза тотып. Андары монда икенче тема Аллаһка тиңдәш тоту дигән. Ширк. Таухидны, ягъни ла илаха илляллахның харап итә торган нәрсәләрнең иң зурысы ул була Аллаһка берәр мәхлукны тиңдәш кылу. Ягъни Аллаһ белән рәттән тагын кемгәдер табыну була инде. Аллаһ Тәгалә әйткән: "Ва будуллаһ ва ла тушрику бихи шай'a". Аллаһка табынгыз ди, аңар ширк кылмагыз ди, беркемне дә Аллаһка тиңдәш кылмагыз ди. Бу әмер килә. Коръән Кәрим 4-нче сүре 36-нчы аят. Ишулай иннакум ман юшрик биллаһи фақад харрамаллаһу алейхи аль-җаннah ва маъвахум ан-нар ва ма лиз-залимина мин ансар. Аллаһ Тәгалә әйтә Коръәндә 5-нче сүре 72-нче аятта Аллаһ Тәгалә әйтә: Бер кеше Аллаһка кайсы да булса мәхлукны тиңдәш кылса, тахқиқ Аллаһ ул кешегә иҗмакны харам итте. Һәм аның кайтачак урыны ут. Ахиратта залимнарга ярдәмче булмас ди Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә бу аят безгә дәлил булып тора, кем Аллаһ Тәгаләгә
тиңдәш кыла, аның урыны тамукта булачак үлгәннән соң. Бу бик куркыныч нәрсә. Андары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Инналлаха ла яғфиру ан юшрика бихи ва яғфиру ма дуна залик лиман яшаа ва ман юшрик биллахи фақад ифтара исман газима." Аллаһ Тәгалә әйтә, дөреслекдә Аллаһ Тәгалә тиңдәш тотудан башка булган гөнаһларны үзе теләгән кеше өчен ярлыкый. Әмма үзенә тиңдәш тотуны ярлыкамый. Берәү Аллаһка тиңдәш кылса, тахкыйк ул Аллаһ Тәгаләгә олы гөнаһны якты дигән. Бу инде Коръән Кәрим 4-нче сүрә 48-нче аят. Менә шушы аятта Аллаһ Тәгалә әйтә, дөреслекдә кем Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш тотудан башка булган гөнаһлары Аллаһ Тәгалә кичерә дигән. Бөтен гөнаһларны кичерә Аллаһ Тәгалә. Но бу тиңдәш тотуны кичерми дигән. Менә бу аят безгә дәлил булып тора. Шулай ва из قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم. Luqman Hakim үз улына әйтә: "Эй улым, Аллаһка тиңдәш тотма, әлбәттә Аллаһка тиңдәш тоту зур зулымдыр" ди. Менә Аллаһ Тәгаләгә тиңдәш тоту зур зулым була. Менә шундый төшенчә бар. Зулым дигән нәрсә инде. То есть гаделсезлек итү. Гаделсезлек итү. Менә мәсәлән, әти әни дип әйтәбез индеме? Ана кешесе Аллаһ та Коръәндә әйтә: "Әнигез сезне ди, ана карында йөртә ди, менә авырлык белән ди. Авырлык өстендә авырлык белән. Андары авырлык белән алып кайта ди. Андары 2 ел имезү ди. Шуның өчен рәхмәтле булыгыз миңа ди, һәм әти әнигә ди." И Аллаһ Тәгалә үзеннән соң әти әнине бик зур урынга куйды. Ата-ана үзенең улын, үзенең кызынмы, күпме ана кешесе йөртә авырлык белән алып кайта, 2 ел имезә. Андары аны тәрбияли, андары үстерә, андары үзен корбан итә баласы өчен, бергә больниста ята, аны өчен кайгыра, беренче авырса тоже кайгыра, больниска эләксә тоже аны белән бергә больниста ятарга туры килә. И бала үскәч әти әнине рәнҗетсә, ул вакытта әти әни риза булмый. Нишләп риза булсын? Когда әти әни күпме крем кертте үзенең баласына, күпме эш эшләде, күпме аны аякка бастырды, бала аның каршы килә, аңа каршы инде. Шулай Аллаһ Тәгалә дә риза түгел, әгәр дә Аллаһ Тәгалә белән рәттән башка затка кеше табынса икән. Ничек әти әни риза түгел баласына, кашан баласы аны рәнҗетә, Аллаһ Тәгалә дә риза түгел. Чөнки сиңа күрә торган күзләр Аллаһ бирде, йөрә торган аяклар сиңа Аллаһ бирде. Бөтен нимәт Аллаһ бирде. Син Аллаһ таләбеннән әрәттән башка затка табынасың, бу була иң зур гынах. Андары Аллаһ Тәгалә әйтә: "Әлләзина аману ва лам ялбасу иманахум бизулмин улайка лахумул амн ва хум мухтадун." Иман китерүчеләр һәм иманнарын зулым белән катыштырмаганнар, аларга иминлек һәм алар туры юлда баручылар ди. Менә иман китерүчеләр һәм иманнарын зулым белән катыштырмаганнар ди. Иманнарын зулым белән катыштыру ул була ширк. Менә ширк ул шундый әйбер, кеше намаз укырга, но ширк кылырга. Кеше может ураза тотарга, но ширк кылырга. И менә бу ширк Аллаһка тиңдәшлек кылу бөтен гамәлләрне юкка чыгара. Ничек, мәсәлән, чишмәгә барып су алабыз. Су чип-чиста, индеме? Менә чиләк, чип-чиста су. Аны чиргә була. Но Колорадский жукның теге агуын салсак, бер тамчы. Бөтен су сразу же агуга әйләнә. Шулай ук кеше намазы ураза тота. И кичкенә генә ширк кылды дип әйтәбез, ул кичкенә гынах түгел ул. Бер тамчы гына тамды, бөтен гамәлләрне юкка чыгара икән. Менә шундый яман әйбер бу менә бу ширк. Без аны турында әйтәбез, ул бит инде без уйлыйбыз, без ширк кылмыйбыз дип. Но мусламаннарның тулган ширклар белән, тулган бик күп алар. Дальше анда монда язылган килә ул дальше иншалла. Просто бу хәзер асыллыгына аңлатам әле пока. Без уйлыйбыз, христианнар ширк кылалар, путка табынучылар, мусламаннар юк дип, бар мусламаннар арасында бик күп кергән ширк. Бик күп кергән. Шушы гыйлемсезлек сәбәпле ширк бик күп кергән. Андары дәвам итәбез. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәллям Мугаз бин Җәбелдән Аллаһ аннан разый булса иде сораган. Куллары өстендә Аллаһның нинди хакы бар икәнен беләсеңме?
Бу инде Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаху алейһи еш шулай сораулар биргән инде сахабаларга. Алар ничек җавап биргәннәр? Аллаһ һәм аның ишесе яхшырак белүче дип. Менә аларның әдәпләре нинди булган. Беләм дип әйтмәгәннәр. Алар әйткәннәр, Аллаһ һәм аның ишесе яхшырак белүчерәк дип инде. Менә Резадин Фахретдин үзенең китабында яза шәкертнең әдәбе дигән инде. Мәсәлән, укытучы бар. Шәкертләр сорау бирә укытучыга. И укытучы җавап пока уйлый, и раз арасында бер шәкерт җавап биреп куя. Менә бу әдәпсезлек дип әйтә. То есть әле уйлый бу. Теге медик шундый мисал китерде. Бер врач инде. Бер профессорга, врачка бер пациент обращаться итә инде. Эше авырта ди. Адам белән рәттән студент басып тора. 4-нче курста укучы инде. Профессор әйтә, тукта, сине тикшерә кирәк әле. Мондай анализы, моны анализы кирәк дип, тикшермәйчә белмим дип әйтә инде. Теге студент моны тотып карый да, синең аппендицит дип әйтә. Теге аптырый пациент, профессор белми, студент белә. Ничек инде шулай? Профессор әйтә, ул аппендициттан башка берәрсә белми ди. Шуның өчен җавап бирде ди. Профессор ул күп укыган, ул белә, ул гыйлемне, ул булай гына анализларны белмичә белеп булмый анысы. Теге бер хәзрәт әйтмешли, 3 ел теге Күкмара мәдрәсәсендә укыйлар да ди теге. Анда укнага бер бит инде. И мине өйрәтәләр ди. Дигәндә зур гыйлемле кешеләр, мәсәлән, шулай бер хәзрәт тоже Муслим районында әйтә иде теге. 3 ел мәдрәсәне бетереп, мин монда килгәч ди, абыстайлар, которые инде теге яңа гына теге, то есть мәдрәсә укымаган инде теге самоучкалар. Килгәч ди, мине өйрәтә башладылар, ничек теге динне тотарга дип әйтә иде. Шуның өчен дин ул тирән әйбер. Аңар тиз генә җавап биреп булмый. Аңар гыйлем кирәк. Гыйлемсез җавап биреп булмый. Әгәр дә без гыйлемсез җавап бирсәк, кешене адаштырабыз. Үзебез адашкан булат, кешене адаштырабыз. Менә бер хәзрәт мисал китерә. Мәдинә шәһәрендә ди, Мәдинәдә, Саудовская Аравиядә 200 галим бар ди. Фикъ буенча 200 галим. И бер кеше мөрәҗәгать иткән икән. Бер галимга килеп мөрәҗәгать иткән. Менә мин ди үземнең хатынга ди талак дип әйттем ди. Ашу чыккан вакытта ди. Ягъни талак ул аердым дигән сүз. Развод. Теге галим моннан сорый, синең шушы талак дип әйткәндә ди нинди халәттә әйттең ди. То есть синең состояние нинди? То есть состояние гнева бар инде. Ашу чыккан вакытта. Ул әйтә, хәтерләмим ди. Теге нинди состояние гнева? Кажется, состояние гнева теге бар 5 төрле икән. Иң зурысы, әгәр дә кеше шул хәлдә кату ачышу чыга икән, аның теге акыл томалана. И ул вакытта талак дип әйтә икән, ул вакытта талак булмый. Потому что аның акыл томаланган, ул үзенең акылына түгел. Да. Галим әйтә, мин белмим ди, башка галимга бар ди. Җавап бирә алмыйм ди. Китә башка галимга. Тоже шул хәл кабатлана. Теге тоже шулай сорый, мин белмим дип әйтә инде. Белмим дип әйтә, все, потому что мин белмим нинди состояние син әйттең аны. Итак, ул бик галимнарны үтте, җавап бирә алмаган. И хәзрәт әйтә, аны монда кайтарасы иде. Монда любой мулла аңа әйтер иде. Булдымы икән, юкмы икән талак маңа дип сразу әйтеп куйыр җавапны ди. Потому что гыйлемсез кеше ул сразу җавап бирә ди куя. Аңа бетерми. Ни өчен галимнар җавап бирергә ашыкмый? Беләсең ни өчен? Чөнки алар гыйлемне алар беләләр. Әгәр дә әйтә икән, синдә талак булды дип, инде талак булмаган булса, получается, нәрсә килеп чыга, булар аерышалар, балалары бит ятим кала. Именно бу ятимлеге галим өстенә менә гынахасы. Ул бит җавап бирде аңар. Шулай бит. Киресенчә булса, булар зина кылган булалар. Зина кылган өчен
Болар бит толак булды. Зина кылган өчен зинасы галим өстенә менә. Бөтен зина кылганнары аны өстенә менә. Менә ничек җаваплылык теге әйтү. Без әйтәбез, бу булды, бу булмады дип әйтәбез, куябыз. Аның өчен без Аллаһ каршына җавап бирәбез. Теге сораулар бирәләр бит, теге ураза бу бозамы юкмы дип. Аны гыйлемле кешедән сорар кирәк. Намазны бу бозамы юкмы дип, тоже гыйлемле кешедән сорар кирәк. Нишләп без, мәсәлән, тән авырткач врачка барабыз бит? Тән авырткач миңа килмисез бит сез. Потому что мин медицина белмим. Сез бит врачка барасыз, аны сорыйсыз. Шәп дин буенча любой кешедән аласыз да сорыйсыз, ул нәрсәгә җавап бирә дә куя. Юк, бу бик мөһим нәрсә. Әгәр дә ул адаштыра икән кешене, кыямәт көне Аллаһ каршында җавап бирәсе бу аны өчен. Шуның өчен дини мәсьәлә буенча гыйлем кирәк, гыйлемсез җавап бирергә ярамый. Менә монда без килдек инде как раз шушы хадискә. Куллары өстендә Аллаһның нинди хакы бар икәнен беләсеңме дип сорады. Аллаһ һәм аның ишесе яхшырак белүче дип җавап бирделәр. Алар өстендә Аллаһ хакы аларның аңа гына гыйбадәт кылулары. То есть безнең Аллаһ каршында аңа гына табыну. Һәм аңа һич нәрсәне тиңдәш тотмаулары дип. Аллаһка тиңдәш кылмаулары. Моны эшләсәләр, Аллаһ өстендә кулларына карата нинди хакы бар икәнен беләсеңме дип сорады. Ягъни без Аллаһка тиңдәш кылмасак, Аллаһның өстенә нинди хакы бар безгә карата? Алар ничек җавап бирә? Аллаһ һәм аның ишесе яхшырак белүче дип. Аллаһның кулларына карата булган хакы аларны газап кылмау. Әгәр дә кеше Аллаһка гына табына тиңдәш кылмый, Аллаһ та шушы кешене газапламый дигән үлгәннән соң. Ягъни җмәкка кертә иншаллах. Бу Бухари хадисеннән җинтыгынан алган хадис. Шулай хадистә килә, кыямәт көнендә җәһәннәмгә эләккән кешедән соралыр. Әгәр җир өстендә булган бөтен нәрсә синеке булса, аны газаптан котылыр өчен бирер идеңме? Ул ие дип җавап бирер. Аллаһ Тәгалә әйтер: "Мин синнән моннан җиңелрәкне теләгән идем. Атаң Адәм аркасында булган чагында миңа һич нәрсәне тиңдәш кылмасын дип килешү алган идем. Ләкин син моннан баш тарттың һәм миңа тиңдәш уйлап чыгардың." Ахмад бин Ханбал Муснәдә бу хадис китерелә. Ягъни хәзер бу хадисны онытам иншаллах. Кыямәт көне бу бит инде Аллаһ Тәгалә безне үлгәннән соң кабердән чыгара, дөнья беткәч. Без Аллаһ каршына басабыз, янда җавап бирәбез. И шунда кыямәт көнендә җәһәннәмгә тамукка эләккән кешедән соралыр. Әгәр җир өстендә булган бөтен нәрсә синеке булса, җир өстендә бөтен байлык синеке. Шушы газаптан култылыр өчен бирерме дип әйтә. Ягъни бу дөньяда да кеше төрмәгә эләгә икән, ул бит байлыкка карап тормый. Ул риза бөтен байлыкны бирергә, только төрмәдән чыгарсыннар. Адвокатны нанимать итә, анда күп акчалар түли, только шушы төрмәдән чыгарырга гына инде. Шулай бит, кемнең анда еллар буе төрмәдә утырасы килә. Бу төрмәдән хуже, бу җәһәннәм, бу тамук ите. Анда эләккәч кешенең аның сразу чыгасы килә, анда буласы килми аны. Ул дөньяда бөтен байлыкны бирергә риза, только тамуктан чыгасы гына килә аны. Ул даже үзенең балалары белән дә откупиться риза, только тамуктан гына чыгарсын аны. Аллаһ та ничек җавап бирә? Мин синнән ди моннан җиңелрәкне теләгән идем ди. Адәм аркасында булган чагында миңа һич нәрсә тиңдәш кылмасын дип килешү алган идем. Бу нинди килешү? Әкәләсе Аллаһ Тәгалә безнең белән килешү төзгән. Төздеме? Төзде, но без аны белмибез. Каян беләбез аны? Коръәннән беләбез. Коръәндә Аллаһ Тәгалә дип шулай дип әйтә. Адәмне баракка китергәч, Адәмнән бөтен җаннарны чыгарды. Шушы җаннар арасында без дә булдык шунда. И Аллаһ Тәгалә безгә мөрәҗәгать итте. Мин сезнең Раббыгыз түгелме дип, без аңа җавап бирдек, ие, әлбәттә дип. Но безнең хәтеребездә ул юк. Аллаһ Тәгалә безнең памяттан аны алды. Потому что аны беркем дә хәтерләми. Ни өчен алды? Потому что без бу дөньяда имтиханда. Әгәр дә бөтен кеше памяттә булса, шушы бөтен кеше Аллаһка табыныр ие. Ул имтихан булмас бу дөньяда. Ничек менә студент университетта экзамен бирергә керә икән, әгәр ул китапны ачып, китаптан язып бара икән, ул имтихан булмый. Ул просто списывание була, ул аны гыйлемне тикшерү булмый бу.
Шулай Аллаһ Тәгалә дә безнең памяттә ул калдырган булса, ул без бу дөньяда сынауда булмас идек. Бөтен кеше Аллаһка табыныр иде, ул бөтен кеше Аллаһны таныр иде, белер иде. Но Аллаһ та безнең памяттан аны алды. И Аллаһ Тәгалә әйтә икән: "Ләкин син моннан баш тарттың һәм миңа тиңдәш уйлап чыгардың" ди. Дөнья тулган Аллаһка тиңдәш белән. Индияны карасак, анда Кытайны карасак, Буддага табыналар, сынымнарга табыналар, сыерга табыналар, күселәргә табыналар. Менә теге бер вакыт телевизорда караган идем. Бер шундый мәчет кебек нәрсә бар. Инде мен табына торган әйбер инде аларның. Анда тышканнар күргән шауып йөри инде. Аларны ошаталар, шуңа табыналар. И нәрсә дип алар уйлыйлар философский яктан. Алар уйлыйлар тошта безнең җаныбыз үлгәч шушы кусага күчә дип инде. Ул изге җаннар дип шуңа табыналар инде. Кешенең акылы менә шулай итеп шайтан бутый. Конкретно кешенең бутала. Да безнең элекке татарлар исламга хәтле кояшка да табынганнар, айга да табынганнар, сынымнарга да табынганнар, андыйлар да булган. Но әлхәмдүлилләх Араб утравыннан, Арабстаннан анда сахабалар монда килеп динне ирештерделәр безгә, әлхәмдүлилләх, шушы татарларга инде. Сәүдәгәрләр килеп монда динне ирештерде. Булгарга килеп инде. Янда татарлар 922 елда как официальный исламны кабул итәләр инде. Аллаһның рәхмәте белән әлхәмдүлилләх безгә хәле килеп җитте. Бу ислам дине бик зур ниямәт. Әгәр дә безгә дин ирешмәгән булса, без хәзер кемгә табыныр идек? Керәшеннәр Гайсага табыналар. Тоже христиан кебек Гайса пәйгамбәр табыныр иде, шуңа адашыр иде. Әлхәмдүлилләх, Аллаһ та безне шулар аркылы менә ирештерде безгә. И безнең өстебездә дә икенче поколениегә шушы динне ирештерү. Үзебезнең балаларыбызга да, үзебезнең укларыбызга да динне аларга ирештерү. Дини гыйлемсез аны ирештереп булмый. Аның өчен гыйлем кирәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям Габдул-Кайс кабиләсенә вәкилләренә боерып бу әйткән: Аллаһның бер үзенә иман китерегез. Сез Аллаһка иман китерүнең нәрсә икәнен беләсезме? Ул Аллаһтан башка илаһ юк, ул бер үзе һәм аның тиңдәше юк дип шәһадәт бирү. Намаз уку, закат түләү һәм хәрби табышының 5тән 1-ен чыгару дигән. Бу хадис Бухари, Муслим китерә бу хадисны. Дальше килә. Уже ширкның нәрсәле? Нәрсә ширк эченә керә? Нәрсә металл? Хәзер вакыт бар. Йолдызларга карап киләчәкне әйтү. Ширкның бер төре. Менә йолдызнамалар бар бит әле, гороскоплар. Кем аңар шана, ул получается Аллаһка тиңдәш кылган була. Яшеренне белү бер Аллаһка гына хас. Аллаһ гына белә яшеренне белү. Аны фәрештәләр дә, пәйгамбәрләр дә белмиләр. Кем дә кем яшеренне беләм дип күрәзәчелек итә икән, ул имансыз, ялганчы һәм шайтаннарның дусларыннан булган бер зат була. Үзен мусламан дип санаган кешегә күрәзәчеләргә барырга, алардан нәрсә булса да сорарга катгый рәвештә тыела. Менә әгәр берәү күрәзәчеләр яшерен гыйлемне беләләр дип ышанса, ул кеше Коръәнне һәм Пәйгамбәр саллаллаһу сүннәтен ялганга чыгарган була. Нәрсә дип әйткән шушы китапта. Ягъни, әгәр дә кеше күрәзәчеләргә бара икән, ул иманны чыгарган була. Иман чыган аннан ул вакытында. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Ва ма тадри нафсун мада таксибу гада." Бер кем дә иртәгә нәрсә эшләячәген белми. Күрәзәчеләр әйтә: "Беләбез" дип. Анда Ван Гем буламы, анда Нострадамус буламы, анда тагын әллә кемнәр буламы анда? Кем? Жириновский булсын. Киләчәкне әйтә икән, ул уже Аллаһ Тәгалә белән үзен тиңдәш кылган була. Чөнки Аллаһ та Коръәндә әйтә: "Киләчәкне мин генә беләм" дип, белми дә бер кемне ди. Даже иртәгә нәрсә булачагын белмибез без аны, нәрсә булачагын. Да. Но прогноз погоды рөхсәт ителә 5 көнгә инде. Ул прогноз шунча прогноз дип атала, ул 100% түгел. Ул прогноз. Примерно гына әйтәләр инде. Безгә белер өчен инде. Ул рөхсәт ителә 5 көн, аннан соң уже ярамый шуны. 1 айга, анда 2 айга, 5 айга ярамый уже. Ул вакытта дөрес чыкмый. Болай да әле кай вакытны гына
Тоже дөрес булмаска может. Бу вакытта. Әгәр дә берәү мин иртәгә нәрсә буласын йолдызларга карап әйтеп бирәм дисә, ул кеше сихерчеләрнең берсе була дигән. Ә ул гәҗитләр тулган анысын белән инде. Пожалуйста. Бери, не хочу инде. Һәм ул кеше Аллаһ Тәгалә каршында имансызлардан санала. Иманнан чыга бу. Мәңге тамакка керә все йолдызларга ышанды икән. Без может намаз укырга аңар шаны бирергә. Менә бит гыйлем ни өчен кирәк безгә? Беренче гыйлем кирәк, андары гамәл килә дип килә инде. Беренче гыйлем, шуның өчен гыйлем безгә кирәк аларга. Без может гомер буе намаз укып, Аллаһ та безне бер намазны кабул итмәс. Шушы йолдызнамага нәмәгә ышанган сәбәпле. Или күрәзәчегә барган сәбәпле. Күрәзәчегә бару ул тулган. Берәсенә бәла каза килсә бара да тота да шунда китә. Әле ахырда гына килә ул булышмагач мәчеткә килә ул ахырда гына. Әле ярый килсә әлхәмдүлилләх. Анысына бик яхшы әле ул. Ну күрәзәче нәрсә дип әйтә инде ул? Әйтә ул аны. Тегесе әйтә, дөрес бит әйтте. Туры килә бит. Туры килсә дә Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу аны тыйды барга анда. Туры килә ул белгән өчен туры килә түгел, потому что Аллаһ Тәгалә аны тәкъдирдә язган. Шуның өчен туры килә ул. Килергә может кайберләре. Ни өчен туры килә, без аны дальше үтәрбез иншалла. Анда әле озын килә дигән. Иртәгә берсе көн әзрәк аны турында үтәрбез иншалла. Так, андары Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу әйткән, әгәр берәү йолдызлардан бераз гыйлем алса һәм аны кулланса, ул кеше бераз сихер гыйлеменнән кулланган булыр. Кем ул гыйлемне һәм шуңа бәйле гамәлен арттырса, ул кеше шул кадәр үк сихерен дә арттырга булыр дигән. Арттырган булыр. Ягъни бу сихер гыйлеме йолдызнама икән. Йолдызнама сихер гыйлеме. Әгәр берәү йолдызлардан бераз гыйлем алса һәм аны кулланса, ул кеше бераз сихер гыйлеменнән кулланган булыр дип Мөхәммәд пәйгамбәр саллаллаһу шулай дип әйтте. Шушы хадистә. Әгәр берәү күрәзәчегә барып, аннан берәр нәрсә хакында сораса, ул кешенең 40 төн намазы кабул булмас. Сораса, әле ышанмаса. Просто берәр сораса гына. Әгәр берәү юраши яки күрәзәче янына барып, аның әйткәне ышанса, дөрес әйтте бит дип әйтсә. Шунда ул Мөхәммәдкә саллаллаһу алейһи ва сәлләм индергәнне имансыз булды ди. Все бу иманнан чыга. Намазы кабул булмый иман чыккач. Бу уже тамукта була, Алла сакласын, моңа тәүбә кирәк, Аллаһтан гафу сорау кирәк бу вакытта инде. Сораучының хәле шундый булса, соралганның хәле нинди булыр дип килә инде. Без уже вакыт булаймы? Тагын бишә минут калды. 3 минут. Ага. Так, дальше. Гайша анабыз әйткән, бу Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмне күрәзәче турында сорасалар, ул юк нәрсә дип җавап бирә иде. Кайбер чакта менә сезнең сүзләре килә хәзер. Кайбер чакта күрәзәче сөйләгән сүзенең дөрес булып чыгу телгә алынса, ул анысы җин урлап төшкән. Һәм дустына тапшырган бер хак сүз. Ул аңа 100дән артык ялган сүзне катнаштыра дип әйтә. Бу хадис Бухари сахихыннан килә хадис. Ягъни без әйтәбез дөрес әйтте дип, менә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм дөрес әйтә. Чөнки җиннәр, шайтаннар булыша күрәзәчегә, сихерчегә. Шушы җиннәр, шайтаннар берсе өстенә менеп, Аллаһ Тәгалә хәбәрне тыңлыйлар. Аллаһ Тәгалә беренче күккә хәбәр әйтә бер елга алга тәкъдирне язмышны. Ялар берсе өстенә менеп тыңлыйлар, аларны фәрештә йолдызлар белән атып үтерәләр. Ну кайберләре исән кала. Исән калганнары да килеп дустына әйтә кулагына. Кем ул дусты? Күрәзәче була. Менә күрәзәче утыра бит инде. Кешеләр килә аны янындаймы? Аның ул белә сезнең турында. Менә әйтәмнәр, сезнең шундый авыртугыз бар, машина шундый кеше калды. Каян белә ул аны? Ни өчен ул аны әйтте сезгә, беләсезме? Штаб сез аңар шансын дип. Сез уйлыйсыз, ул какой-то муҗиза әйбер белә дип. Сез аңа шандыгыз хәзер. Каян белә аны, потому что аңа әйтә җиннәр, шайтаннар килеп кулагына әйтә аны. Җиннәр, шайтан бар, алар әйтәләр на самом деле, аларга инде. Пәйгамбәр саллаллаһу әйтә, алар хәбәр урлыйлар ди. Бер хак сүзгә ди 100-ны ялганны өстиләр ди. Кай вакытны туры килгән, может киләчәген. Но аны сүзенә ышанырга ярамый. Диннән чыга кеше.
Subhanakallah bihamdik aşhadu en la ilahe illallah estağfiruke ve etûbü ileyk. İkinci ders keleyinde bitti. Tılsım hem jibler tağut turundaydı. Anasını ilk tege öterimiz inşallah.